Чираттагы кутлау хатын без Павловка районы Евлейка авылына юллыйбыз. Бүген өзенең тантаналы мизгелен, матур 65 яшьлек юбилеен якташыбыз Мариса Зәкиевна Саддинова каршылый. Аны бу күркәм гомер бәйрәме белән ихластан кутлап, иң изге теләкләрен якыннары, улы Рафаэль, кызы Руфия, килене Альбина, кияви Иршат, яраткан аныклары Лиана, Илнур, Тимур һәм Азат, кыда-кыдагылары, сиңелләре Фәридә, Зәйтүнә гаиләләре белән, энесе Равил гаиләсе белән, Талияти, Домодедово, Евлейка, Павловка бистәләреннән бар туганнары да безнең тапшыру аркылы ирештерәләр. Безнең якыныбыз 1954 елның 4 декабрендә Свердловск шәһәрендә Ибрагимовлар гаиләсендә беренче бала булып дөньяга аваз сала. Бала чактан ук ул Евлейка авылына күчеп кайта. Башлангыч белемне анда ала. Аннары Ульяновск шәһәрендә тегүче һөнәрен үзләштерә. Кулына диплом алып, яңадан туган якларына кайта. Үз туган авылында сәүдә тармагында хезмәт итә. Намуслы хезмәте өчен күпчелек рәхмәт хатларына һәм грамоталарга лаек була. Авыл халканы барысы да яраталар һәм хөрмәт итәләр. 1976 елда әткәебез белән гаилә корып, тормыш иптәше белән бу дөньяга сөекле балаларын безне тудыралар. Татулыкта 31 ел бергә гомер кичерәләр алар. 1977 елда улы Рафаэль, 1981 елда кызы Руфия дөньяга аваз салдык. Ул безнең өчен олы хәрефтән әни булып яши һәм яшәде дә. Гаиләдә иң өлкәне булганга, сиңелләренә, энесенә дә ул абруйлы киңәшче дә, ярдәмче дә, өлге дә булды. 2001 елда ул беренче тапкыр әби булырга өлгерде. 2003 елда аның яраткан кыз аныгы, бүген дә үз янәшәсендә яшәп килүче баласы туды. Барлыгы 5 аның әбисе ул. Алар барысы да мөмкинлек чыккан саен җылы күңелле бикәйләре янына кайтырга ашыгалар. Аларны ул үлеп ярата һәм бу мәхәббәт җаваплы булуын тыйымлап яши. Бүген безнең әниебез 65-ен тутыра. Иң кадерлебез булып түр башында утыра. Әниебез, бүген синең юбилееңа килдек. Кияү, килен һәм оныклар тәбриклик әле дидек. Бүген юбилеең әни. Котлы булсын бәйрәмең. Бүләк итим әле сиңа шушы шигырь бәйләмен. Бүген бездә олы бәйрәм. 65 яшь әнигә. Һәйкәл куяр идек сиңа карамыйча бернигә. Сабырлыгың алларында һәр кем башын иярлек. Шын күңелдән горурланып, безнең әни диярлек. Кеше итәм диеп безне тырыштың бар кешеңә. Рәхмәт сиңа әниебез, барысы эшендә. Ходай сиңа сәламәтлек бирә күрсен гомергә, әле ыныкчыкларны да язсын иде күрергә. Шушы шигырь бәйләмебез булсын бездән зур бүләк. Озак яшә әниебез, син безгә бик кирәк. Кадерле Мариса Зәкиевна, матур юбилеегызны бизәп, якыннарыгыз сораган җырны да бүләккә тапшырабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Uzan күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз.
Яшә шатлыкка күмелеп, тагын, тагын, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык теләкләренең моторларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләренең моторларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Кешелекле уңган булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган